Белобезводный авылында бүген зур кайгы. Авылдашлары полковник Дмитрий Сафроновны соңгы юлга озата. Аны монда белмәгән кеше юк. Ул үрнәк алырлык хәрби иде диләр аның турында. Дмитрий Павлович, батальонда хәлак булды, урны җимакта булсын, авырту фарага җиңел булсын. Дмитрий Сафронов гомерен хәрби хезмәткә багышлаган. 1997 елда Казандагы югары танк училищесын тәмамлаган. Энесе дә хәрби, үз улы да шушы юлдан киткән. Алар да офицерлар. Бүген икесе дә абыйлары һәм әтиләрен соңгы юлга озата. Выбрал для себя судьбу воина. Ул хәрби тормышны сайлаган һәм зур җаваплылык белән хезмәт иткән. Без аның исемен мәңгеләштерү өчен барысын да эшләячәкбез. Якыннары белән очрашып сөйләштек. Авылдашлар әйтүенчә, ул мәктәп яшендә үк җаваплы, тәртипле булган, тырышып укыган. Физик яктан көчле булуын төрле ярышларда катнашып раслаган. Очень был добрый. Дмитрийның мәктәптә укыган елларын хәтерлим, киң күңелле егет иде. Дуслары күп булды, кешеләр аның янына тартылалар иде. Бик яхшы малай иде инде ул мәктәптә укыганда да. Бик яхшы ярдәмчел, кешеләргә дә булыша торган. Гаиләсе дә әйбәт. Бик кызганыч инде менә. Гаиләсенә Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен. Башкаларга андый хәсрәт килмәсен. Полковник Дмитрий Сафронов диңгез пехотасы бригадасы командиры урынбасары булып хезмәт иткән. Аңа 45 яшь иде. Хатыны һәм 2 баласы калды. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.